Hürmetli radyo dinləyicilər, ədəbi tapşırığımızı başlayırıq. Hazır biz sizin ixtibarğa yazışı Aydar Halimning Anton Pavlovich Chekhovning O'limi degan eserini taqdim etamiz. Onu siz Tataristonning ham Rossiyaning xalq artisti Asfar Shakir o'quvida eshittirsiz. Мәскәүгә килгәндә үк хәле мөшкил иде. Ютәле җәфалады. Өстәвенә ашказаны варды, аркан ишкән сыман тәне авыртты. Гомерендә булмаганча урын өстенә үк менеп ятты. Сырхауны ихтә итмеше ирләргә хас сабырлык белән үткәрсә дә, шунсы ачык иде. Кичектергесез рәвештә ниндер өстәмә чаралар күрергә кирәк. Доктор Таубе Германияга, Шварцвальд тарафларына, атап әйткәндә, үпкә ширләрен давалый торган Баден-Вейлер курортларына юлга чыгарга киңәш бирде. Юл уңаеннан Берлиндә туктап, атаклы табиб профессордан киңәшләр дә алдылар. Профессор Антон Павловичның сөйгән тактасыман кипшигән гәүдәсе уйлап, бармагын бармакка тукылдатып чыкты. Гәүдә гүя ышыннан-ышына буш түмәр умартасыман яңгырый иде. Бу чакта ялчан Антон Павловичның йөзенә чыккан елмаюыннан аның салкын суга керергә курыккан, яисә чит шәһәр урамында бәдрәф эзләп кысталган кеше халәтен күз алларга мөмкин иде. Менә алар Баден-Вейлерга килеп тә җиттеләр. Шау-шуны былай да җине симәгән Антон Павлович санаторий номерларында тукталырга теләмәде. Алар Ромирбад кунакханәсендә урнаштылар. Табигатькә килгәндә бирдә иҗмахның иҗмах иде. Әввәлдә алар Антон Павлович белән шул иҗмах кышлары шикелле җитәкләшеп, йорт тирәсеннән ерак китмичә, ара тирәгенә йөриштерделәр. Аннан көн саен диярлек күлгә төшеп, көймәдә сәяхәт кылдылар. Ике яктан да кытырып чәчкә аткан Шия аллеясы буйлап атлап, арыклардан шилтерәп аккан суларның ясалма сугарулары нәтиҗәсендә рәхәтләнеп үскән бакча җимешлекләрен күреп, Ходай биргән җирнең һәр карышын гөлбакча итергә өйрәнгән немец крестьянның чиксез тырышлыгына сокландылар. Ихатасыз китәсез бакчалардагы лилийләр, розалар, кәнәфер чәчәкләр үзләренең кушучтай зур, тантаналы таҗларын гүя Антон Павловичны күрү өчен генә урам якка сузылганнар иде. Берлиндагы агач профессордан бераз айный төшкән әдип, бу күренешләрдән кәйфе килеп, кайчандыр киләчәктә урыс крестьянның да җирне шулай кадерле ала торган көннәрен тизрәк җиткерү турында хыялланды. Менә гаҗәп, озакламый ул үзен яхшы тыя башлады. Агарган йөзенә алсулык йөгәрде, күзләренә нур кайтты. Баден-Вейлерда алар мөрәҗәгать иткән доктор Шверер бик мөлаим кеше, үз эшен белгән табиб булып чыкты. Ул Антон Павловичның хәле кискен булуын аерым тыйым белән тыйып, үзен гадәттән тыш итәгатьле, нечкә, искиткеч йомшак, хәтта ниндер кызларча сак мөнәсәбәттә тотарга тырышты. Мондый вакытчыл пиданлык кеше табигатындагы барлык нечкәлекләрне иң нечкә кешеләрдән дә нечкәрәк сизә торган Антон Павловичның кытыгын китерә иде.
Ачуын сиздермәскә матарса да, бу хәл сизелми калмый иде. Гомумән, үзе табиб булган ахыры. Антон Павлович табибларны яратмый, хәтта ичке бер нәфрәт белән күрә алмый иде. Үзенең катына табиб киләсе булса, уңайсызлана. Анасын югалткан болан баласы кебек фыр-фыр килә. Аны якын җибәрмәс өчен чаралар эзли, тузаклар куя. Хәтта Ялтадагы үй табибы Альтшуллер да Антон Павлович янына сырхау янына дип түгел, ә үзенең төп максатын яшереп, имеш борынгы әшнәсе янына үтеп барышлый. Хава хәлләрен уртаклашу өчен генә күршеп чыга торган керсез күңелле танышы рәвешендә генә керә иде. Эш атнашында алар ике урын алыштырдылар. Рамирбадта халык бик тыгын булып чыкты. Шәхси утарның беренче катында биләнгән бүлмәдән Антон Павлович иртән-иртүк кояшка чыгып утыра. Һәм кирәк чакта ятып та тора торган булды. Шатлыгына урамның аргы ягында почта урнашкан булып чыкты. Ул түземсезлек белән үзенә хатлар, газетлар көтә. Сиясәткә ширканып, хәтта җирәнеп караса да, Япония белән Россия арасындагы кузгалып киткән сугыш аны үтә дә кызыксындыра иде. Почта бинасы каршына килеп туктаган дилижансларның күргәзмәчен кебек эшләгән купшы тәгәрмәчләрен күреп, ул Николай Гоголь сыман бу тәгәрмәчләр Сахалинга кадәр түзәрләр иде микән дигән ахмак сорау куеп, аңа "Юк, Сахалинга ук булмас, ә менә Шитага кадәр түзәрләр" дигән кебек ахмак җаваплар биреп утырга да кыйнсынмый иде. Әйе, Ирак көнчыгышының дымлы һавасы һәм суыклары аңа кире тәэсир итте. Алай гына 6 ай буе рәтсез, чиратсыз тимер юл, сикәлтәле юллар буйлап атта трантаста ашказанын җилпетү аны менә шушы көнгә төшерде дә инде. Күп тә үтми, Антон Павловичка бу бүлмәсе дә нагасланып калгандай, кояш нурлары сүнгән, сүрелгәндәй булды. Ул элеккечә ши калтырана башлады. Бүлмәдән ютәлләгән тавышлар ишайды. Якын, бик якын. Яраткан кешенең янәшәңдә генә шулай каты ютәлдә газаплануы ольгы өчен аңлаталмаслык газапка үрелде. Алар янә дә яңа урынга, бу юлы кояш үзе кирип ялагандай нурлы бүлмәгә күченделәр. Авыру җылынды, үзен яхшы тыя башлады. Сәгатьләр буе балконга чыгып утыра. Баден-Вейлер кебек уймак шәһәрчекнең бер хәйләсез тормышын күзәтә. Вакыты җиткәч, төшке, кичке ашка дип гомуми залга кирип утыра. Аның бәхетенә бирдә дә почта янәшәдә булып чыкты. Ул үпкә ширле, кан белән кыскан әдип, гүя күзлеге читедәй балкон читлеге аша очып, шушы дилижанслар, почта атлары канатларында тагын да Сахалинга, инде бу юлы Рус-Япон фронтына ук барып кайтырга хыяллана иде. Мәскәүдән 82 көн буе язгы җил яңгырда, юш трантастагы салкын пималарда Сахалин ярым утравына төшеп туңып килгән әдип, үпкә шигыреннән тагын да көчлерәк излегүннән сискәнмичә, килгән көннән башлап йорттан йортка йөри. Сахалинның берничә мең каторжнигы исәпкә алып, белешмәләр тутыра. Аларның биргә килеп юлыгулары турында материаллар туплый. Антон Павлович шул еллар яткәреннән үзе шаһит булган бер вакыйганы сөйләргә яраткан. Ул Тынакиян ярларыннан күз кирәк дигән татар сүз алып кайткан булган икән. Уңайы туры килгәндә,
бу тәгъбирне яратып кулланган. Киюс кирәк. Һәм үзеннән үзе аңлашыла. Аның тарихы былайрак. Кыя дигән елга ярында урнашкан алтын юучылар бистәсендә ул бер катаржан татар гаиләсендә җәүһәр ташлар белән уйнап утырган малайга тап була. Кызык өчен генә нишләр икән дип, малайдан шушы ташларны бирүен сорый. Малай аларны икедә уйламыйча бирә. Бу кадәр ичкерсез ышаныч бер катлы сафлыктан уңайсызланган Сафирның күзләренә яшь бәреп чыга. Ул малайның рус телен белүенә бик шикләнеп кенә, бу кадәр кыйммәт ташларың өчен син алмашка мин нәрсә бирим дип сорый. Мине күз кирәк ди малай татарча. Аннан тырша-тырша русча да өстәп куя. Ты мне класс давай. Күз татарчадан глаз. Ягъни класс икән. Бала тыма сукыр икән лабаса. Кеше матурлыгын күбрәк тәннән түгел, жаннан эзләгән Антон Павлович сөйләүләренчә шул минутта баланың күзенә операция ясатыр өчен тиешле әзерлек булган табибларны да эзләп карый. Биредәге татарларның хәтерендә калуынча, алар бу кадәрсен бәлки күпертебрәк сөйләгәннәрдер, имеш ул татар малаена бер күзен бирергә дә карар кыла. Никадәрсе дөрестер, әмма мондый катлаулы операция үткәрер өчен ул хәлендә клиника таба алмый. Мондый очрашу булмагандыр дип тә раслап булмый. Язучының шул атаклы Сахалин атавы әсәрендә бу хакта менә нинди юллар бар. Бер татар гаиләсен исәпкә алганда, мин күз аралары киңәеп күренгән 4 яшьлек малайга берничә иркәби сүз әйттем. Кинәт кенә аның атасының, Казан татарының йөзләре ачылып китте, һәм ул башын шат чайкап, баласының бик иманлы булуы белән килешүен сиздерде. Миңа бу татар бик бәхетле булып күренде. Күптән түгел, инде Рамирбад кунакханәсендә яши башлагач, Антон Павлович кәләше Ольганы чакырып алды да, колагына гадәттәгечә йомшак тавышы белән: "Минем ак фланел тукмадан костюм киясем килә" дип пышылдады. Үзе як-ягына каранды. Гүя бу хакта бер кем дә белмәскә тиеш иде. "Син нәрсә?" тошы диде Ольга аптырап. "Шушындый курортта юнлы костюм тап була диме?" "Ә син тап. Мин бит синең киявең." "Каян? Ничек итеп?" "Минем шыксыз зифа гәүдәмнән үлчәүләр ал. Күршедәге Фрейбург шәһәренә бар. Тегүчегә заказ биреп кайт." Һәм шулай итте дә Ольга. Ак костюм артыннан йөреп көнен үткәрде, әмма тегүчене табалды. Кайткандан үзе ягы белән каршыларга чыккан Антон Павлович костюмның 3 көннән әзер булачагын белгәч, сабый бала кебек куанды. Җәйге
шиллә эсселәре башланды. Иртән коридордан барганда Антон Павловичның тыны бетә, була иде. Бу юлы тәрәзәләре һәм балконын төньякка чыккан җиләрсерәк бүлмәгә күчергә теләде. Шулай иттеләр дә. Мәхәббәт тауларга, рекәүсәле имән урманнарына күренеш ачылган югары каттагы бу хижрә әдипкә ифрат ташады. Антон Павлович яткан җиреннән генә Ольганың Берлин банкына хат язуын үтенде. Безнең анда бераз калган акчабыз бар. Биргә җибәрсеннәр диде ул. Аннан ниндер моңсулык белән өстәп тә куйды. Минем исемгә түгел, синең исемгә. Мондый сәер үтенешкә асаба мәгънә бирмәгән Ольга кыңгырау тавышлары чыгарып көлеп җибәрде. Ул кәләшенең акча мәсьәләләрендә булдыксыз икәнен белә иде. Шуңа күрә Ольга ике дә уйлап тормыйча реквизитны Антоны исеменә тутырды. Ике көн буе ауруның тыны кысты. Булды, ютәле тотты. Әмма шөкер, температурасы күтәрелмәде. Ул урын өстенә менеп ятмады. Шулай да астына 3-4 мендәр салып, шулар өстендә төрек пашасы кебек утыра торган булды. Ольга туктаусыз кислород мендәрчекләр ташыды. Вакыт-вакыт кислородтан аерылып, йөзләрен җыера-җыера кахва эчте. Күрәсең, ишкән нәрсәсе тәмсез иде. Моннан алдагы төн айруча куркыныч төн булды. Көндезләрен түзә алмаслык иссе, төнләрен суына туман төшә иде. Җитмәсә дөньяны җимертеп күк күкри, яңгыр ява. Мондый вакытта айруча тын җитми. Антон Павлович бертуктаусыз тәрәзәләрне, балкон ишеген ачуын үтенә. Әмма булай итү авыру өчен тагын да куркынычрак. Угыз кебек куе, лычмадымнан авырайган, нәкъ теге фланель тукма кебек ап-ак томан тәрәзәдән ишектән кирип бүлмәгә тула. Мебель әйберләр арасында тулып, сузылып, ниндер фантастик күренешләр тудыра. Килбәтсез филләр, аюлар сыман бар нәрсәне изеп, туктаусыз бүлмә эчендә йөзә башлый. Менә электр утында сүндерделәр. Чөнки ул Антонның күз карашын газаплый. Стелдә бармак башы кадәр янып бетмәгән шәм пыскый. Аңа карасаң, ул таң атканчы җитәрме? Җитмәсә, янып бетсә, сүнсә нишләрбез дигән кичкенә фикер зур итеп җафалый башлый. Төн үзенең авыр, юеш, пышлыккан тынлыгы, ялгызлыгы, шомлы тынычлыгы белән чынлап та куркыныч иде. Бер үк вакытта мендәрләрендә тәхет өстендәге падишаһ кебек утырган иренең, куе томандагы сынын күргән яшь бичә Ольга, тормышның мондый авыр чакта да бийек, тантаналы булуын күреп куана һәм таң ату белән доктор Швирның килүен түземсезлек белән көтә иде. Мендәрләр өстеннән дөньяга шикләнеп, тартынып кына карап утырган Антон Павлович, инде алар кайчандыр өйләнешкәч тә үпкәләрен даваларга дигән зур өмет белән кымызга Киев Алпавыты Дурилинның Уфа губернасындагы Андреев санаториясына барган Антон Павлович түгел иде. Ул хәзер көннән-көн какшый һәм кипшенә бара кебек. Санаторий күптән түгел эшли башлаган Самар-Золотоуст тимер юлындагы Аксенов станциясеннән 10 чакрымда урнашкан
пансионат иде. Дөресен әйткәндә, ул кымыздан әллә ни фатва тапмады. Тагын да дөресрәк итеп әйткәндә, әдип бу сәяхәтне үзләренең күптән түгел булып үткән никахлары хакына гына оештырды. Инде бөтенләй дөресен әйткәндә, ул Аксеновага барырга теләмәде. Кымызга бару минем өчен сөргенгә баруга тиң дип язды ул Нәшир Суворинга. Кымызга бару миңа ханымнарның сүрән романнарын укуга караганда да күңелсезрәк дип истәде икенче бер хатында. Әмма бирдәге табигатьне яратты. Моңа кадәр мондый давай кыргый чәчәкләр патшалыгын күрмәгән Антошисына чәчәк тузаннан аллергия булды. Ул анда да гадәти шаянлыгын югалтмады. Мәсәлән, аның узын гәүдәсе үзе йоклый торган тимер караватка сыя алмый. Аяклары таяк кебек чыгып тора. Бар әле, миңа хирургны алып килсеннәр диде ул бер тапкыр. Теге безне йөртә торган күчер ак Фатхулладан аркылы пишка алырга онытмасыннар. Гәүдәнең артык өлешен кисеп ташларга кирәк. Кәфенгә төренгән кебек, башыннан аягындагы тулайыгына кадәр актан кинергә яраткан татар Фатхулла исә, соңгы урыс төрек компаниясендә кулларын өздереп кайткан чулакай, аларны көн аралаштыран таста авыллар буйлап дин буйларына йөртә. Фатхулла дигәннән аңа бәйле бер мәзәк хәл дә саклана Ольганың хәтерендә. Шулай бер мәлне ак Фатхуллаларны Волос үзәге булган Гайниямәккә алып барды. Уенчы кебек төзек, чиста татар авылы. Анда яшәгән ак чырайлы татарлар бик ошады Антонга. Фатхулла, син милләтең буенча кем дип сорады әдип күчердән. Татар диде тегесе. Ә бирдә башкортлар бармы? Бар диде Фатхулла. Менә мин башкорт булам. Син бер юлы татар да, башкорт та мыни? Әйе, бабайлар шулай васыять иткән. Дип аптыраган әдип. Ул чакта нигә мондагы кымыз башкорт кымызы, бал башкорт балы дип кенә атала? Моңа аптырарга кирәкми тәфсир диде күчер. Без башкортлар да, татарлар да, барыбыз да бал кортлары. Түмәр умартага башындагы чалмасына кадәр сары балга уралган башкорт булып керәбез дә. Балны бушаткач, аннан арык атка охшаган сыры татар булып чыгабыз. Менә куе томан катламнарын иштән изрәтеп, ниһаять, җафаланып булса да, офыкта таң шишелде. Доктор Шверер килде, беренче чиратта Ольганы тынычландырырга тырышты. Антон Павлович белән зәгыйф, әмма ихтияри аһаң белән сөйләште. Байтак кына гамәли киңәшләр бирде. Күпмедер дәрәҗәдә җиңел дә булып киткәндәй тоелды. Антон Павлович күңеле күтәрелеп, сыйык кына сулы буткасы да капкалаганда итте. Аннан бала кебек түтү барык дип тәрәзәгә якынрак китерүләрен үтенде. Ул анда кәртләрдән озак кына вакыт үзе яраткан 13-ле пасьянысын салып фал ачты. Ул арада Ольга аптекка йөгереп, җәһәт кенә кислород алып килде. Кичәге төн мәңге кабатланмас кебек иде. Ольгасының кайтуын көткән арада ашысы килмәсә дә, гадәте буенча төшке ашка чакырып чаң сукканны көткән Антон Павлович яңа хикәясенә сюжет кырыштырган булып чыкты. Германиядәге курорт, байлар, миллионерлар,
барысы да эт талагандай ашыккан. Һәр кемнең күз алдына үзе ашарга теләгән затлы ризыклары килә. Барысы да төшке ашка чакырып чаң сукканны көтәләр. Менә ниһаять чаңны да сугалар. Йытыкка миллионерлар аш залына керсәләр, өстәлләрдә салфеткалардан башка бер нәрсә дә юк. Хосусый милк өчен салымын түләмәгән пешекче эшен ташлап качкан. Ачлыктан нишләргә белмәгән миллионерлар ачуларыннан үзара талаша, үзешә башлыйлар. Менә күрәсең, миңа яхшырак бит дип, Антон Павлович астындагы артык мендәрләрне алырга кушты. Уңайлырак итеп сузылып ятты, һәм узакламый йоклап та китте. Өч сәгать чамасы йоклагандар. Төнге берләр тирәсендә уянды. Урын астының каты булуына күңеле булган уга зарланды. Иштән яна иде. Һәм гомерендә беренче тапкыр үз теләге белән доктор чакырырга кушты. Авыру янында бер ялгыз булган Ольга доктор артыннан танышлары Россиядан килгән еврей студенты Рабинекны җибәрде. Швейцар алюмин табакта буз алып керде. Алар аны Ольга белән идәндә тезләнгән килешү аттылар һәм чүпрәккә төреп Антон Павловичның күкрәгенә куйдылар. Елмаерга итсә дә, кыяфәте гадәттән тыш җитди булып, гүя ул гади бер доктор кисәген түгел, каяндыр ерактан, галәми үзәктән бик мөһим хәбәр көтә иде. Доктор Швейр килде, Антон Павловичны кочаклап алып, сораштыра башлады. Авыру гадәттән тыш кичәне белән гәүдәсен турайтырга тырышты һәм бар тирә-юньгә ачык, ишетелерлек итеп: «Доктор, ich sterbe», ягъни мин үлдем диде. Син немец кызы булгач, син әйләнеп, мин дә немец булдым бит әле дип шаяртырга яратса да, Антон Павлович немецчә ипиле тузлык кына белә иде. Доктор: «Эй, картлаш, син нәрсә сөйлисең? Безгә ли яшәргә дигән булып, аны тынычландырырга тырышты. Какча иңенә шапылдатып сугып талды. Антон Павлович аның колагына нәрсәдер пышылдаганда итте. Доктор шприцын кадап, тир астына камфора кертте. Һәм көтмәгәндә Ольга ханымнан шампан шәрабын китерүен үтенде. Менә швейцар шампан да китерде. Швейр шарапны 2 зур бокалга мөлдерәмә салды һәм берсен Антон Павловичка сузды. Күптән шампан içkənim yox idi. Антон Павлович бокалны их дигәнче төбенә кадәр киптереп тә куйды. Шулай диде дә ул сул ягы белән караватка сузылып ятты, күзләрен йомды. Ниндер мәшәкать белән аш-су бүлмәсе белән ике арада йөргән Ольга җиңелчә хырылдауга якын тын алыш сизенеп йөгереп килде. Антончик, ул инде тын алмый иде. Дусик,
Алар берсен үзләре генә аңлаган сәер исем кушаматлар белән Дусик, Писик, Аткаем, Иткәем, Псикәем, Кара борынкаем дип йөртәләр. Юк, аның Дусиге бердән бер җан кисәге шулай шаярып кына бер хатын өчен генә түгел, ә бары тик чит дөнья өчен генә тамаша куеп ята иде. Бу кадәр камил, бу кадәр нечкә, бу кадәр акыллы талант иясенең Россияны ятим итүе мөмкин түгел. Шейхтан башка ул нишләр? Юкка чыкмасмы? Кешенең йөзе дә, үзе дә, киеме дә, ичке киеме дә якты, саф булырга тиеш. Кем шулай дип әйтте? Менә хәзер уяначак ул. Дусик, Антончик, Антуан, Венгерщик, Черномордик. Gitme. Шверер шал башы белән әдипнең күкрәгенә капланып, йөрәген тыңлады. Йөрәк типми иде. Булмас. Ольга траташ булып катты. Ольга аңлады. Антоны аның белән менә шушы шампан шәрабын ичеп мәңгегә хушлашкан икән. Ни бары тулыр тулмас 4 ел гомер итеп, алар бергә яшәп тә өлгермәделәр бит, Ходаем. Ни алар шулай бер-берсен газапладылар. Үлмәгә каяндыр урамнан тәрәзә аша чигән алкасы кебек зур кара төн күбәләге чыгып керде. Ул да җан өстенә җан бирергә теләп, үзенә урын тапмагандай, диварларга, түшәмгә, электр кулыкларына, ут сүнгән хәлдә өстәлдә кизү торган гади шәмнәргә кадәр кагылып, сугылып бәргәләнде. Яшьтән үк үпкә чире белән авырган Антон гомер буе җылылык, җылы урын, җылы җир, сөю җылы сызлады. Ольга саңа сөю җылысын бүләк итеп театрдан китәргә, каядыр бергә тынычлап кына яшәргә ничә тапкырлар тәкъдим итте. Әмма Антон Павлович, син сәхнә кешесе, сәхнәңә тугры кал, Мәскәүдә яшә, театрларында уйна. Мин, табиблар кайда кушса, шунда яшим, бер-беребезгә килеп йөрибез дип баш тартты. Гаделлек җылысын эзләп, Ирак көнчыгыштагы урыс булмаган җирле милләтләрнең хәлен өйрәнү өчен ул 12,000 чакрымлык Сахалинга юлга чыкты. Тишек үпкә белән дөньяны урап кайтты. Жан җылысын эзләп, ул күбәләк кебек Мәскәүдән Леонидовкага, Леонидовкадан Аксеновага, Аксеновадан Мелеховага, Мелеховадан Ялтыга күчте. Һәр кайда шашып күпренгән сирен, ак шималедәй шияләр, зур таҗлы розалар үстерә торган булды. Ул бәдән бөреләренең яшәргән чагын түгел, ә яфрак ярыр алдыннан агарган мизгелен күрә белде. Һәм әдәбиятта шуны сурәтләп калдыра алды.
Бүлмәдә кабер тынлыгы иде. Төн күбәләге бәргәләнде дә, кичкенә ноктага үрелеп юкка чыкты. Шулай. Ир белән хатын булып, алар күрәк хатларында, телеграммаларда гына яшәп калдылар. Мәскәү-Симферополь арасындагы ашыгыч поездлар ике якка һәр көн сайын диярлек хатлар, бүләкләр ташыды. Ул хатларда искиткеч тирән сөюгә төрелгән кызык, кызганыч, фаҗигале тормыш манзаралары, аларга хас сагыну һәм иркәлек ачыла иде. Ольга, быел җәен Швейцариягә китәрбез. Һәм анда бары тик мәхәббәт хиссеннән генә исереп ял итәрбез. Мин сине тирәннән аңлыйм, җан кисәгем. Сине кысып, кайнар кочаклыйм. Пьесаны таңлар өчен биргә килсәң, Фатир әйбәт, саф һава мулдан, кояш. Син минем инде нинди булганымны да онытып бетергәнсеңдер. Антон, Швейцариягә бару мине куандыра. Син минем синең нинди булуыны да онытканмын дисең. Әйе, Дуся, мин инде синең ак чәчлеме, кара чәчлеме икәнеңне исемнән чыгардым. Әмма синең кайчандыр минем хатыным булганыңны хәтерлим. Ольга, син әле Шия бакчасы пьесасына утырдыңмы? Безнең театраны күз өстендәге каш кебек ничә инде көтә. Тизрәк, Дусик. Синең кебек язучының бер генә минут телсез тору да Россия өчен зур югалту. Антон, пьесага тотынырга дип торам. Өстәлемә бер кочак кагаз китереп салдым. Пьесаның исемен дә язып куйдым хәтта. Үзең генә язасы калды. Бик тә мунчага барасым килә. Табибым Альтшуллер рөхсәт итми, явыз. Син миңа мөмкин булса тирән төпле калушалар сал әле. Ольга, мин сиңа кызыл балык, куертылган сөт, кипкән җимешләр салдым. Калушада галстукта җибәрәм. Тагып йөрисең микән? Антон, җибәргән нәрсәләрне алдым. Галстукны тагып карадым. Әмма ул корсаклы кешенеке сыман узын. Аны бераз кыскартып та җибәрә алмассыңмы? Югалтуның ни кадәр зур булуын әле тәмам сеңдереп бетерә алмаган ханым, айнаганда итеп тирә-ягына карады. Доктор киткән икән. Алар сөйгәненең үле гәүдәсе белән икәүдән икәвенә калганнар. Студент Рабяник Россиягә телеграммалар язырга тотынды. Таң ата башлады. Электрны да сүндерделәр. Кайдадыр янәшәдәге католиклар костелда таш кыйдан яңгыраган гармоник аһаңнар тавышын чыгарып орган уйнап алды. Бу үлемнең тууга тиң бийек гамәл икәнлеген искә төшерде. Аккордлар бийек кешенең бик гади үлеменә мәрсия булып яңгырады.
Иртәнге 7-дә Баден сарайының министр-резиденты килеп, мәрхүм каршында тезләнде. Король исеменнән кайгы уртаклашты һәм мәрхүм Баден туфрагында җирләнсә, бу адым герман кавымына зур ихтирам күрсәтү булыр иде дип белдерде. Үз чиратында Ольга ханым министрга рәхмәтен әйтеп, әдипнең Россиянең бийек улы һәм бийек әдибе булуын, җәсәденең дә Россия туфрагында христианлык хөрмәте белән күрсәтеп җирләнәчәген җиткерде. Шул ук көнне Берлин банкыннан Антон Павлович исеменә хат килде. Калган акчалар Ольга кулында яшькә манчылдылар. Фрейбургтан ак фланель костюмны да китерделәр. Ольганың үтенече буенча Антон Павловичны табутка шул ак кар кебек ак костюмга киендереп салдылар. Ул ак Фатхулла кебек акчарлыкка әверелде дә куйды. Гүя ул аны беренче кат һәм ахирәткә Тәңре каршысына кияр өчен махсус тиктергән иде. Акчарлык. Бит алар беренче тапкыр куелуга әзерләнгән акчарлыкка репетицияләр вакытында танышкан иделәр. Доктор Шверинның хатыны костелга иконалар куйдырып, христиан руханиен чакыртты. Якын тирәдән якташ урыслар килде. Шулай итеп костел тиз генә Насара ширкәвенә әйләнде дә куйды. Мәрхүмгә мәрәсим кылдылар. Антон Павлович динне таный, ихтирам итә. Әмма гамәле белән дингә килгән кеше түгел иде. Дөрес. Аны кайсы диннең хакыйкаты кешегә якынрак дигән сорау бурчы иде. Бер мәл ул мөселманнарның 5 вакыт намазларын уку вакытларының сирен аңларга тырышып, күп китаплар актарды. 5 вакыт намаз вакытының Аллаһның күк капусын көненә 5 тапкыр ачуына бәйле булуын, мөселманның шул мизгилләрдә бирәктә төннең 4-нче соңгы таң намазын укылган өлешендә кулларын күккә күтәреп нинди теләкләр теләсә, Аллаһ шуның теләкләрен кабул иткәнлеген ачыклады. Мөселманлыктагы мондый галәми глобализм аны ихластан да таң калдырган иде. Әмма аны урыс кешесе буларак бер нәрсә аптырата иде. Төнге намазга йокы калдырып, ничек тора икән бу мөселманнар? Ялкаулары килми микәнни? Әллә син мөселман булырга җыйнасың инде, диде аңа тәмам аптыраган Ольга. Мөселман ук булып бетмәдем. Әмма тау кебек Мөхәммәдкә якыная барам, диде ул, киная белән елмаеп. Шул ук көнне кичләтеп запас юлда торган курьер составына Устрица дип язылган өстәмә вагон тагылды. Нибары 44 яшьлек классикның герман кавымнары үлеп яраткан Устрица, умырткасыз диңгез бүҗәкләрен импорт азыгы итеп, Рәсәй императоры өстәленә алып кайткан суыткычлы вагонда соңгы юлга чыгуында Чеховка гына хас бер киная бар иде, әлбәттә. Ансыммысын уйламаган якташлары бу галәм күләмендә танылган бүҗәк бикләнәчәк вагонны кайгылы кагаз чәчәкләр, гирляндлар белән бизәгәннәр. Антон Павлович үлгәннән соң да үзе яраткан почта вагонында 3 тәүлек буе ватанына таба теркелдә яшәгән, һәм аның гәүдәсен станция саен энәдә үткәргәндә үткәреп, ниндидер гардовой полисмейстер түгел, бәлки әле берничә ел гына элек өйләнгән алмадай киләшенең күз карасы кебек карап алып кайтачагын Антон Павлович
күз алдына китерә алыр иде микән? Россиянең иң бөек язучыларының да уй хыялы җитмәгән булыр иде моңа. Ниһаять вагонга мәрхүмнең гәдәсе салынган имән табутны керттеләр. Ул гадәттән тыш салкын. Чөнки Россия тимер юлларында махсус суыткычлар белән җиһазландырылган вагоннарның беренчесе иде. Рухани тагында җиназа чыкты. Тирә-юньдә бер генә тәртип бозучы да күренмәгәч, бер генә тәртип саклаучы полицейский да күзгә чалынмады. Вокзал директоры изгелек күрсәтеп, Ольгага инде ничәнче тапкыр мәетне ташлап, икенче җылы вагонга күчеп утыруын үтенде. Шулай уңайлырак булыр дип шандырырга тырышты. Ольга да инде ничәнче тапкыр мондый уңайлыктан баш тартты. Мин ирем белән кайтам диде. Перронда соңгы шаң тавышлар яңгырады. Поезд Россиягә таба юлга чыкты. Россияны көтми, каршыларга әзерләнми. Әвәлки махсус элемтә буенча хәбәр алынган полиция генә көтә. Һәм каршыларга әзерләнә иде. Курьер поездының почта вагонында икәү иде. Табутта, акчарлыктай ак костюмда, Русның Гоголь, Толстойна тең 3нче язучысы, сәүдәгәр улы Антон Павлович Чехов һәм аның белән рәттән хатыны, заманның танылган сәхнә стасы, чыгышы белән Илзас немцы булган тау инженеры кызы Ольга Леонардовна Книпер Чехова иде. Сез язучы Айдар Хәлимнең Антон Павлович Чеховның үлеме дигән әсәрен тыңладыгыз. Әсәр Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсһәр Шакир укуында яңгырады. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Рамил Хидиятулла, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Тапшыру Татарстан Республикасы матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр чаралары агентлыгы ярдәмендә әзерләнде.